Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда мин Айгөл Вәлиева. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Юл йөрү кагыйдәләрен бозучылар штраф белән генә котылмадылар, безнең камера объективына да эләктеләр. Ана кочагымы, Baby Box'мы, Дәүләт Думасында бәби бишекләренең киләчәген хәл итәләр. Бу журналга мен беренче курска килү белән язылдым. Икенче ел инде алам. Өйгә дә алып кайтып укытам, үзем дә укыйм. Бергә кызлар белән җыелышып укыйбыз. Группадашлар белән укыйбыз. Татарстанның төп әдәби басмасы истәлекле бәйрәмгә әзерләнә. Казан утлары журналы иҗади планнары белән уртаклашты. ЮХИДИ инспекторлары Чулман проспектында кагыйдә бозучыларны теркәде. Бу атнада шәһәрдә җияүле юлы акциясы башланды. Зебра алдында туктамасаң яки юлны кыскартырга яратсаң, нинди җәза көтә? Рейдта безнең иҗат төркеме дә булды. Руль артында утырган хатын-кыз җәяүлегә юл бирмәде. Моның өчен 1000 сумыннан колак кагарга туры килде. Патруль хезмәте Чулман һәм Хәсән Туфан проспектлары киселешендә урнашты. Бирдә җәяүлеләр өчен борылыш та чат та бар. Инспектор бер юлы берничә машинаны туктатты. Алар юлны кыскартырга теләгәннәр өчен җавап тотты. Или вы как, проехали на перекрестке? Здесь, к сожалению, не могу сказать. Не помните? Да, не помню. Неправильно повернул. А почему неправильно повернули? Ну, значит, не так. Не знали, что ли? Да. Чулман проспектында капиталь төзекләндерү әле тәмамланып кына килә, шуңа да машина йөртүчеләр яңа билгеләргә өйрәнеп бетмәгән. Навигатор так повел, а знак там нет. То есть, если навигатор ведет, значит, либо знак только сегодня поставили с утра. Тиздән бирдәге юл билгеләрен навигатор программасына да кертәчәкләр. Руль артында утыручылар ремонт барышында безнең өчен күп нәрсә исәпкә алынмаган ди. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, яңалыклар. Трамвай юлы ябыла. Педагогия институты тукталышыннан алып 16 комплекска кадәр булган участокта ремонт эшләре оештырылачак. Шул сәбәпле октябрьнең 15-ннән 17-сенә кадәр юлның бу өлешендә хәрәкәт туктатыла. Әлеге участокны трамвайлар урап узачак. 200-дән артык оешманы борчыган проблема бер ай эчендә хәл ителде. Төзелеш индустриясы базасында юлларны төзекләндереп бетерделәр. Августта республика бу максатларга 200 миллион сум бүлеп биргән иде. Моңа кадәр шәһәр бюджетыннан 50 миллион сум каралган иде. Подрядчылар эшләрен вакытында тәмамлады. 22 чакрым юлны яңарттылар. Моңа 7 урам һәм 3 проезд керә. Бысыйда эшләүчеләр ремонт кабул иттеләрме? Хәбәрчебез ачыклады. Полиграф урамын танырлык түгелде биредә эшләүчеләр әле 2 ай элек кенә яңгыр булса бирегә кереп тә булмаган. Хәзер эшкә дә тизрәк барып җитәләр. Хәзер әйбәт ясадылар. Бик яхшы. Бысы юлларын төзекләндерүдә 2 подрядчы оешма катнашты. Автомобиль юллары предприятиесе ремонт эшләрен алданрак тәмамлады. Комдорстрой эшчеләре бу көннәрдә генә төзелеш индустриясе территориясеннән китте. Шәһәрдәшләр аларның эшен бәяләп өлгерде инде. В сравнении с тем, что было, намного удобнее, быстрее, и машина не ломается. Юлның киңлеге 7 метр, юл кырыенда ташлар да, яктырткычлар да юк, хәтта җәяүле юллары да каралмаган. Әмма бирдә эшләүчеләр әлегә җитеп тора ди. Бу юлларда 40 ел дәвамында ремонт булмаган. Төзекләндерү ясасыннар өчен эшмәкәрләр дә күп көч куйды. В принципе, я думаю, в этом году пока достаточно. Потом инфраструктура, конечно, развиваться будет, если дальше будут так дороги строить. Тут, мне кажется, и арендодатели, и другие предприятия будут открываться. Бысы икътисад үсеше өчен киң мәйдан булып тора. Бүген бирдә 200-дән артык оешма урнашкан. Уңай шартлар тудырылгач, аларның саны тагы да артыр дип көтелә. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Россиядә бәби бишекләрен тыярга телиләр. Бу хакта сүз чыккач, җәмәгатьчелек арасында зур тавыш купты. Республикадагы бердән-бер Baby Box Чаллыда урнашкан. Аның киләчәге бармы? Шәһәрдәшләр фикере киләсе сюжетта. Бәби бишеге баладан аноним рәвештә баш тарту өчен каралган махсус тартма. Чаллыда Кама балалар медицина үзәге каршында ул узган елның августында ачылды. Мондый җайланмалар турында 12нче гасырда ук сөйли башладылар. Россиядә беренче шундый тартма 5 ел элек барлыкка килде. Аның максаты яңа туган баланың гомерен саклап калу. В принципе, государство сделало это правильно, чтобы дети не остались бесхозными где-то там у порога подъезда. Анонимно это просто трусость. Не знаю. Лучше от этого точно никому не станет. Это ответственность родителей, в первую очередь. И я против бэби-боксов.
Бәхеткә әлегә Шаллыдагы бәби бишегенең кирәге чыкмаган. Республиканың сәламәтлек саклау министрлыгында аның мөмкинлекләрен ел азагында бәялибез дип белдерделәр. Доверие үзәге белгечләре соңгы 3 елда яңа туган балалардан баш тарту очраклары 2 тапкырга кимеде диләр. Инде 5 ел дәвамында үзәк башка учреждениелар белән берлектә бу проблеманы хәл итү өстендә эшләй. Если есть ситуация, когда женщина сомневается в принятии ребенка, высказала намерение о том, что она будет отказываться от ребенка, то тогда медицинский персонал роддомов сообщает нам о том, что есть такая ситуация. И уже мы выезжаем и на месте разговариваем с женщиной, которая сомневается, хочет она забрать ребенка или же она готова отказаться от него. Бәби бишегенең начар ягы шунда, баласын ташлап калган анага бернинди психологик ярдәм дә күрсәтеп булмый ди белгечләр. Чөнки аноним рәвештә сабыен калдыручылар соңрак үз фикерләрен үзгәртергә мөмкиннәр. Халык арасында Мизулин законы проекты дип аталган документ яңадан каралачак. Гаиләдә балалары булган шәһәрдәшләр исә ана булу бәхете турында тагын бер кат искәртте. Жизнь приобрела новых красок. Вот, новых беспокойств, хороших беспокойств. Вот, новых красок приобрела и, соответственно, больше счастья стало в жизни. Мой старший сын начал говорить: мама, я тебя люблю. Эти слова просто на вес золота. Даже с золотом не сравнить. Это просто выше всего. Старший 30 лет, а двойняшкам по 28. И я очень счастлива, что у меня 3 девчонок. Я просто очень счастлива. Райнур Агламеттинов, Ильмира Ахметова, Яңалыклар. Тольяттидагы драма театры гастрольләр белән Чаллыга килә. Алар безнең шәһәрдә 3 көн булачак. Артистларның репертуарыннан иң яхшы комедиялар КамАЗ мәдәният сарае сәхнәсендә куелачак. Иртәгә Колесо театры «Чисто семейное дело» спектаклен, 15 октябрьдә «Скамейка» комедиясын һәм балалар өчен «Приключения Незнайки» әсәрен шәһәрдәшләр игътибарына тәкъдим итәчәк. Гастрольләрнең соңгы көнендә тамашачыларына «Уж замуж не втерпёшь» водевиле белән сөендерәчәкләр. 2 спектакльдә шәһәрдәшебез Елена Родионова катнаша. Чаллыга Казан утлары журналының иҗат төркеме килде. Кунаклар уку йортларында, оешма предприятиеларда әдәбият сөючеләр белән очрашты. Киләсе елга Татарстанның төп әдәби басмасы чыга башлауга 95 ел тулачак. Бу бәйрәмгә Казан утлары ничек әзерләнә? Римма Әхмәтова сюжетында. Педагогия университеты студентларының кулында Казан утларының өр яңа октябрь саны. Анда шигърият һәм чәчмә әсәрләр, күренекле шәхесләр, сәнгать, тарих темасына кызыклы язмалар урын алган. Эштәлеген карыйм, тикшерәм. Үземнең яраткан шагыйрьләремне, үземнең яраткан язучыларымны эзлим. Мәсәлән, миңа монда мөдәррис агыларның шигырьләре иң ошаганнары. Мин аның шигырьләрен бик нык яратып укыйм. Аның шигырьләре эштәлекле. Бу журнал миңа таныш. Бу журналга мин беренче курска килү белән язылдым. 2нче ел инде алам. Өйгә дә алып кайтып укытам, үзем дә укыйм. Бергә кызлар белән җыелышып укыйбыз. Группадашлар белән укыйбыз. Казан утларының иҗат төркеме татар филологиясе факультеты студентлары белән ел сайын очраша. Журналда уңай күренеш, ул яшәре. Анда профессиональ язучылар белән беррәттән яшь авторлар да күп басыла. Баш редактор белдерүенчә, соңгы беренче елда әдәбиятка 30лап яшь язучы килгән. Хәзер журналны яшьләр күп укый. Шуны истә тотып электрон вариант чыга. Бу эшне коллективның иң яшь хезмәткәре Рузилә Хәйри башкара. Казан утларының тиражы да яхшы. Танылган Россия басмалары 2000 данәдән арттыра алмаганда, республикабызның төп әдәби басмасы 4000 тиражга ия. Киләсе елга журналга 95 ел тулачак. Казан утлары 1922 елдан алып берүзлексез чыга. Ул хәтта Бөек Ватан сугышы чорында да ябылмаган. Юбилей номерлары бик үзенчәлекле булыр дип ышандыра журнал җитәкчелеге. Бер сан тулысы белән Чаллы язучыларына багышланачак икән. 2017 елда әдәбият сөючеләрне өр яңа романнар да көтә. Редакция сандыгында алар 11 дип баш редактор. Рабит Батулла, Рафаил Газизов, Зөлфәт роман яза башлады. Данил Салихов язучылар берлеге рәисе роман китерде. Айдар Халим роман китерде. Хабир Ибрахимовның романы бар. Набира Гыйматтиевның повесты бар. Үзебездә Казан утлары журналы кашында без роман газета да чыгара башлап икән дип уйлыйбыз. Чөнки менә иҗат процессы, иҗат активлыгы бик нык көчәйде соңгы вакытларда. Казан утлары журналының иҗат төркемнәре шулай ук колледжда, Гали Акыш исемендәге лицейда, Күңел радиосында, Чаллы икмәге җәмгыятендә булдылар. Шәһәр мәктәпләре укытучылары белән очраштылар. Римма Әхмәтова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бүгенгә менә шулар. Мин Айгөл Вәлиева сезнең белән киләсе очрашуларга хәтле сау булашам. Исән-имин булыгыз.